Эфирда атна яңалыклары, студияда Әлфина Хуҗина, исәнмесез? Намуссыз хуҗаларга көн бетәчәк. Шәһәрдә тарихи биналарны барлыйлар. Юлчыларны алыштырудан максатлар үзгәрми, Алабуга юллары контроль астында. Шулай ук бүгенге чыгарылышта Бөек Җиңүнең 75 еллыгы капиталь ремонт йортлар исемлеге билгеле жылы кышның файдасы. Очрашу урыны Казан урамы, игътибар үзәгендә мәдәният мирас объектлары. Алабуганың берничә борынгы бинасы киләчәге хәл ителде. Бу атнада Алабуга районы җитәкчесе Рөстәм Нуриев, музей эткәрлеге хезмәткәрләре һәм коммуналь хезмәтләр вәкилләре белән бергәләп шәһәрнең тарихи урыннарын йөреп чыкты. Хуҗасыз нигез корый диләр халыкта, ахыры күңелсез бетмәсен өчен Алабугада тарихи биналарны аерым игътибарга алдылар. Менә мондый шәһәр урамнары буенча йөрүләр барышында бинаның киләчәге ачыклана. Хуҗаларын билгелиләр, ә инде хуҗасы булып та йорт ишелә бара икән, катгый чараларга да күчәләр. Мисалга, Олы Покров урамы 47-нче йорт. Ул җирле мәдәни мәгънәгә ия. Хуҗасы 2015 елдан бирле бармакка бармак та сукмый. Бүген җавапсыз кешедән йортны тартып алу эшләре бара. Было предприятие соцзащиты, учреждение соцзащиты, они его освободили. Менә бу 50 сотыйлы җир мәйданчыгы Рәмис Юсупҗановныкы. Ул аны сатып алган һәм Ышаныч үзәгенең элеккеге территориясын төзекләндерә башлаган. Ике бинаны сүтәчәкләр, ә менә кайбер элементларны калдырырга кирәк. Мисалга, менә бу заманында янгынга каршы корылган диварга тиясе түгел. Биредә тулы бер торак комплексы булачак. Монда йортлар була. Йортлар, монда менә җирен безнең күчерәбез хәзер под ИЖС дигәндәй. Вот, янда була йортлар, шул йортлар, блочный йортлар, таунхаус шу дигәндәй. Вот шундый бер 10-12 шундый йорт, менә шул үзенең ишек алды була. Урам буйлап йөргәндә район җитәкчесе Рөстәм Нуриев тулы бер урамнарны, мәдәни мираска ия булган биналарны карады. Шулай ук алабугалларның теләкләрен дә тыңлады. Кто будет чистить эту дорогу? И будут ли чистить? До смешного доходило, что человека с инфарктом везли на саночках, он туда на проходную. Геннадий Сафронов узган елның декабрендә Рөстәм Нуриевка мөрәҗәгать белән килә. Ул элеккеге милиция мәктәбенең торак комплексы территориясын төзекләндерүне сорый. Ну, в первую очередь, Биредә мәхәллә буенча уза торган юлны төзекләндерергә кирәк. Инженер коммуникациялары бик начар. Йортларга да ремонт ясыйсы иде. Очрашу барышында халык шәһәрчекләренең авыру урыннарын күрсәтте. Аларның үтенече игътибарсыз калмаячак дип вәгъдә иттеләр. Әлфина Хуҗина, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Быел Алабуга районында 19 йорт капиталь ремонтланачак. Бу торакларда комплекслы ремонт планлаштырыла. Димәк, берничә төр эшләр башкарылачак дигән сүз. Әлеге максатларга республика һәм җирле казнадан 176 миллион сум бүленеп биреләчәк. Моннан кала күп катлы йортларның фасадларын җылыту буенча да масштаблы эшләр көтелә. Алабугада 7 торак йорты җылы кием киячәк. Бу исемлектә Нефтчеләр проспекты 21, 23, 25, 27, 29, 31 йортлары һәм Тугарово урамы 24 йорты кергән. Ә капиталь ремонтка әлеге йортлар кергән. Бу Пролетар урамы 52 һәм 10 йортлар, Хирург Нечаев урамы 17 һәм 10 йортлар, Мәрҗани урамы 2 йорт, Интернациональ урамы 8 йорт, Тынычлык проспекты 33, 11 һәм 9 йорт, Тугарово урамы 22 А һәм 24 йортлар, Нефтчеләр урамы 21, 23, 25, 27, 29, 31 йортлар, Тойма урамы 18 йорт, Поспелова авылы Урман урамы 3 йорт. 9 май Җиңү көне. Бу сүзләр һәркемнең күңелендә. Җиңү көне изге бәйрәм һәм ул онытылмаячак. Быел Бөек Җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәбез. Бүген Алабугада 28 сугыш ветераны һәм 490 тыл хезмәткәре яши. Җиңү көненең юбилее уңаеннан сугыш ветераннары 75 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү алачак. Тыл хезмәтчәннәренә бу сумма 50 мең сум тәшкил итә. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин ветераннар һәм иҗтимагый патриотик берләшмәләр вәкилләре белән очрашуда хәбәр итте. 2020 ел истәлекле даталарга, юбилейларга, республика тормышындагы мөһим вакыйгаларга бай ел. Быел республикада Тайсырның 100 еллыгын билгеләп үтәбез. Истәлекле даталар арасында татар халкы тарихында зур урын тоткан шәхесләребезнең юбилей еллары. Бу ел Алабугада Таҗи Гыйззәт елы дип игълан ителде. Күренекле драматург безнең шәһәрдә 1925 елдан алып 1928 елга кадәр яшәгән. Тайсырның 100 еллыгы кысаларында күренекле драматург Таҗи Гыйззәтнең юбилей елы уңаеннан
125 ел толуы оңайынан бүгін біз Үзәк китапхананың оқу залында Алабуға өзекләштерелгән китапханәләр системасында 2020 елның Таҗи Гыйззәт елы итеп игълан итү уңайыннан тантаналы ачу чарасына җыелдык. Таҗи Гыйззәт безнең татар драматургиясенең иң күренекле вәкилләреннән берсе. 20-30 елларда татар театрының яшәүе, алга таба үсеше Кәрим Тинчурин һәм әлбәттә Таҗи Гыйззәтләргә бәйле иде. Алар безнең театрларыбызны репертуар белән үзләренең берсеннән-берсе сәнгатьчә камил эшләнгән әсәрләре белән тәэмин итеп тордылар. Таҗи Гыйззәт техникумга килү белән, ул башта комсомол һәм профсоюз оешмасы җитәкчеләре белән берләшеп, техникумда яңалыклар да урнаштыра башлый. Һәрбер торакта, егетләр һәм кызлар тора торган торакларда ул җаваплы студентлар билгели. Шулай ук инде бер кыз, бер егеткә шефлык итәргә тиеш була, уларның тегү ямауларында, чисталык пөхтәлегендә, уларның инде тәртипләрен дә тикшереп торырга тиеш була. Тынгы белмәс татар дөньясында чаткылардан янып китүләр. Чәчәкләрдән үргән тәкыялар, искечә әйтсәк, матур таж була. Таҗи Гыйззәт, синең юбилеең еллар аша безгә елмая. Hiç unutma seni yaptaşların. Senin ismin Taҗлы, Гыйззәтле. Шәһри Алабуга күңелендә син кадерле, данлы, хөрмәтле. Алабугада Таҗи Гыйззәтнең 125 елы тулу алдыннан аның шәхесенә, аның иҗатына игътибар ителү бик тә күңелле хәл. Чынлап та 2020 ел ул бер вакытта Таҗи Гыйззәт елы һәм инде шушы бәйрәмгә багышланган чараларның Алабугадан башланып китүе бик тә куанычлы хәл. Татарстанда ясалма ат ите ясаячаклар, бал кортлары паспортлы булачак ди. Һәм башка яңалыклар белән чыгарылышны хезмәттәшем Гөлназ Гайни дәвам итә. Озын сүзнең кыскасы Әлфинә, бал кортлары паспортлы булачак. Февраль аенда хуҗасы, урынны һәм умарта күчләренең саны турындагы мәгълүмат булган документны һәр умартачылыкка бирәчәкләр. Сәбәбе узган җәйдә басуларны химик эшкәртү аркасында умарта кортларының күпләп үлүе. Бердәм үрнәктәге паспортта умарталы хуҗасы, урнашу урыны, умарта күчләренең саны, шулай ук нинди эшкәртү һәм дәвалау чаралары үткәрелүе турында мәгълүмат булачак. Татарстанда ясалма ат ите ясаячаклар. Аны ясаганда антибиотикларда, кеше сәламәтлеге өчен башка препаратларда кулланылмаячак. Ясалма итне КФУның фундаменталь медицина һәм биология институты галимнәре махсус инкубаторлар ярдәмендә терлекләрнең кәүсә күзәнәкләреннән үстерәчәк. Ясалма ат итеннән беренче кәтлитләрне 3 елдан ашап карый алачакбыз, ә кисәкле итне биопринтер 5 елдан чыгарачак. Ышандыруларынча, ясалма ит авыл хуҗалыгы продукциясеннән берни белән дә аерылмаячак. Василия Фаттахова турында китап чыкты. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, туган як җырчысы Василия Фаттахова 2016 елның 26 гыйнварында бала тапканнан соң өзлегеп вафат булды. Аңа нибары 36 яшь иде. Журналист һәм җәмәгать эшлеклесе Ханис Хаҗимов күренекле җырчының тормыш юлы һәм иҗади мирасы турында Василия Фаттахова дип аталган китап бастырган. Китапка җырчының туганнары һәм якыннарының, коллегаларының истәлекләре тупланган. Әмінә Фидан Гафаров турында китап түгел, ялган хәбәр чыккан. Социаль челтәрләрдә имештер яраткан җырчыбыз һәм театр артисты Фидан Гафаров автоһәлакәткә очраганда хастаханәдә вафат булган дигән хәбәр таралды. Берникадәр вакыттан соң Фидан абыйның улы Азамат үзенең сәхифә һәм аккаунтында әтисенең исән-сау булуы хакында белдерде.
Без исә мондый рухтагы ялган хәбәрләр таратучылар өчен бик зур күләмдә акчалата штраф каралганын, хәтта җинаять эше ачылу мөмкинлеге булуын да кисәтәбез. Алабуга юллары хуҗасын алыштырды. 200 километр хәзер Алексеевск-Дорстройга күчте. Хәзер нәкъ менә алар автомобиль юлларын тәртиптә тотачак. Район җитәкчелеге юлчылар алдында нинди бурычлар куя? Толырак киләсе сюжетта. Район авылларына илтә торган юллар өчен хәзер яңа эшханә җавап бирә. Алексеевск-Дорстрой оешмасы Алабуга юллары белән 2023 елга кадәр шөгыльләнәчәк. Барлыгы 227 чакрым юл. Район юлларына 8 кешедән торган 2 бригада 20ләп махсус техника хезмәт күрсәтәчәк. Мисалга бу кышка 3,5 мең тонна комлы, тозлы катнашма әзерләнгән. Хәзерге вакытта инде безнең иң беренче задача дип безнең алда тора торган задача ул проезжей частьне буздан саклау, чтобы һәрбер вакытта, любой вакытта, любой погодада, чтобы һәрбер машинада италды, беспрепятственно, безаварийность. Менә металл киртәләрне чистарту өчен бер бригада җәлеп ителә. Эшчеләр көрәк белән эшли тора, трактор карны читкә сиптерә. Төнлә яуган кар эшне өстәп кенә тора. Чистарту өчен 6 saat içində bizdən чистартып чыгарга тиеш территориальный юлларны. Бу вакытка өлгөрүгә тырышабыз да. Бехтерево авылына кадәрге юл Алексеевск-Дорстройга караса, авыл эчендәге юллар бу җирлекнең вазифасы. Өстәвенә күп кенә авылларда махсус техникалар алынды. Шулай итеп хәлләр уңайга үзгәрде диләр авыл халкы. Дороги в те года еще никак. Башка еллар белән чагыштырырлык түгел инде. Быел безнең трактор бар, тиз чистарта. В прошлом году то есть получается мы приобрели. Узган ел республика президенты грантын оттык. Шул акчага трактор алдык. Хәзер безнең кар чистарту белән проблема юк. Баул җирлегендә юлларның озынлыгы 9 километр. Димәк, бер тракторга эш җитәрлек дигән сүз. Кар яудымы, көрәкләрен күтәреп авыл халкы да кар чистартуга чыга. Александр Зуев иртәдән бирле кар чистарта. Беренче булып ишек алдын, аннан соң капка төбен кардан арындыра. 6 часов он уже пролетал. Мин гадәттә 5ләрдә торам инде. Кар чистартучы тракторда шул вакытларда узып китә. Аның артыннан ук без дә кар чистартырга тотынабыз. Район юлларын чистарту мәсьәләсен гомум шәһәр киңәшмәсендә дә күтәрделәр. Юлчылар алдына төгәл максатлар куелды. Юлларны тиешле тәртиптә тоту. Надо будет обочины. Биредә мәхәллә буенча уза торган юлны төзекләндерергә кирәк. Инженер коммуникацияләре бик начар. Йортларга да ремонт ясыйсы иде. Юлчылар моның өчен барлык мөмкинлекләре бар дип белдерде. Юллар, кая илтә юллар, юлларның чиста булуыннан күп нәрсә тора. Мәсәлән, машина йөртүчеләрнең барасы урыннарына исән-сау һәм һәлакәтсез барып җитүе. Әлфина Хуҗина, Айрат Шәгелләмов, Атна яңалыклары. Авыл арада Алабуга төзекләндерү һәм яшелләндерү идарәсе автопаркы тагын 2 юл машинасы белән тулыланды. Алар ком тоз катнашмасы тарату һәм карны этү җайланмалары белән җиһазландырылган. Махсус техника җитәрлек. Ә менә шәһәр урамнарын кардан чистарту өчен эшче куллар җитми дип билгеләп үтәләр биредә. Без шәһәр урамнарын кардан чистартуда ярдәм сорап мөрәҗәгать иттек. Шауриндан үтә торырга кирәк. Физик нагрузка бар кирәк. Аны, җәһәт эшләсәң, эш була инде, эшләсәң, авыр була. Эшләсәң, чиста булып кала, кешегә рәхәт була җөрүгә. Әби байларга менә менергә рәхәт. Чистартып куйган. Җәпмәсәң, авылга җыгыла. Булай да балин сартылган кеше белән. Булай эшләргә. Эш бер кашындагы әшәкергә китермәй. Хөрмәт итәләр менә, рәхмәт итеп китәләр монда кешеләр. Хәзер чистарткандалар. Юк, дворник булып эшкә бармасыйм. Бик авыр эш, кул эше. Авыр килә, куллар сызлый моны эшләгәч. Акчасы бик әз түлиләр. Акчасын күбрәк түләсеннәр ие. Жылы кыш ул салкын җәй кебек, бер нәрсәгә дә кирәге юк.
Жылы кышның файдасы бармы? Тон итекләр шкафта, суықтан шимердә бит алмалары да кызармый. Урамга чыгып беренче сулышны алуга чәчләргә ак та кунмый. Бәсле агачлар турында сөйлисе дә юк. Һава торышы март башын хәтерләтә. Гыйнвар температурасы быел нормадан 10-12 градуска югары булды. Һава торышын фаразлаучылар февральдә дә зәмхәрир суыклар көтелмәй диләр. Яңгыр яумаса, шунсына риза булырсың инде. Безгә коры эссе һава торышы һәм кышкы салкын әйбәт. Чөнки салкыннарда күп кенә вируслар, төрле эпидемиялар, Африка чумасы, кыш гриппы һәм башкалар юкка чыга. 15-20 градус салкын безнең яклар өчен бик әйбәт һава. Тулайым алганда, жылы һаваның минусларга караганда барбер плюслары күбрәктер. Һәр хәлдә икътисади планда шулай. Ягуга экономия, кар көртләре, бураннар юк, кешеләрнең эше очраклары да юк. Европа кышы ул кадәр начар түгел инде. Бу көннәрдә студентлар үзләренең бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Билгеле булганча, Алабуга студентлар шәһәре. Дөрес, хәзер аларның күбесе кышкы сессияларын тамамлап, каникулларга таралды. Без аларга күңелле яллар телибез. 24 январ ул безнең студентлар көне, ул безнең һәм инде мин студентларга теләп каласым килә яхшы билгеләргә укырга, һәрвакыт зачет булсын, җиңел генә һәм инде барыбызга да сәламәтлек телим һәм студентлар бергәләшеп, мотор итеп дус яшәсеннәр. Менә безнең Алабугадагысы бар. Менә без бит монда әллә ничә уку йорты бит инде, медицинский, культура, педагогический, например. Без всегда шулай һәрбер бәйрәмне дәген шулай итеп мотор итеп үткәрәбез һәм шулай үткәргә язсын. Хөрмәтле студентлар, сезне барыгызны да шушы олуг бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә укуларыгызда зурдан-зур уңышлар, бәхет, шатлык, сәламәтлек телибез. Бәхетле булыгыз. Бүгенгә менә шулар, без сезнең белән тагын бер атнадан соң күрешербез. Мин Әлфинә Хуҗина, сезнең белән киләсе очрашларга кадәр сау булашам. Исән-имин булыгыз. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода. В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582 22. Каждую пятницу приглашаем елабужан на прогулку с врачом. В программе интересные лекции и беседы со специалистами. Уроки в школе скандинавской ходьбы. Участие в акции абсолютно бесплатное. Только 5 дней с 22 по 26 января. Масло подсолнечное урожайное ГОСТ 1 литр всего за 1 рубль. Магазин реальных цен. Город Елабуга, Баке-Урманче, 36А. ТРК «Торговые ряды». Если вы верите в волшебство, живущее в нашем старинном городе, тогда старый фонарщик Фаролера приглашает вас в путешествие по Александровскому саду, хранящему свои предания и легенды для самых пытливых и не страшащихся необычного и нового. Прогуливаясь с ним по прекрасным зимним аллеям парка, вы услышите музыку своего сердца, окунетесь в атмосферу чарующей сказки и никогда не забудете загадочных рассказов старого фонарщика, который покорит вас своими волшебными историями.
Taşır güzellikte şeşeler, güzel muğlu jırlar gülü gülü, urğuma saldım şişmeler. Tuğan yarım yemli Tataristan, Tatar ili Tatar tübege, kız nurların sirpep sila qaray, seni siye Tatar yüreği. Şuşu jirde babam hıyallangan, kurmanlarga kirip yuvangan, köpme tapkırımı tüzülgende, neşe tapkır kabat yalgangan. Tuğan yarım yemli Tataristan, Tatar ili Tatar tübege, kız nurların sirpep sila qaray, seni siye Tatar yüreği. Maqtalda sil gururladan ölen, jir türünden akkan baylara, işitsinler güzel isimler, yılaplardan ele baylardan. Tuğan yarım yemli Tataristan, Tatar ili Tatar tübege, kız nurların sirpep sila qaray, seni siye Tatar yüreği. Tuğan yarım yemli Tataristan, Tatar ili Tatar tübege, kız nurların sirpep sila qaray, seni siye Tatar yüreği, seni siye